Бердәмлек булган җирдә җиңү бар, дип язган Цезарь һәм Август чорлары Рим шагыйре Публий Сир. Бүген без бердәмлек турында сөйләшербез. Исәнмесез, бу Белем дөньясы. Алдагы минутларда. Авыл көннәре, авыл укытучылары, укучылар һәм авыл халкы өчен тормышка озатучылар. Бердәмлектә безнең көч. Ни өчен без бергә фестивале елдан-ел популярлаша бара. Тәрбия үзәкләре, үзенчәлекле үсеш нокталары булып авыл мәктәпләре тора. Укучылар өчен генә түгел, җирле халык өчен дә. Бу фикерне Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин авыл укытучысы бәйгесендә җиңүчеләр белән очрашканда әйтте. Әлеге бәйге 8 тапкыр узды. Сайлап алулар җиңел булмады. 3 тур дәвамында укытучылар үз эшләрен төрле жанрларда эсседан алып, методик эшләнмәләргә кадәр тәкъдим иттеләр. Шуннан соң сайлап алынган 10 педагог ачык дәресләр үткәрде. Ә инде иң яхшыларын Казанга бүләкләү өчен чакырдылар. Конкурс Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм Бөтендөнья татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды белән берлектә Мәгариф журналы редакциясе тарафыннан оештырылды. Җиңүче кем булды? Бу хакта алга таба. Һәр укытучы бәйгедә катнашу уңаеннан алган тәэсирләре һәм кичерешләре белән уртаклашты. Катнашуларын аерым бер дулкынлану һәм җылылык белән искә төшерде. Оештыручыларга рәхмәт белдерде. Укытучылар өчен бу үз потенциалын ачу, осталыкларын һәм белемнәрен гамәлияттә күрсәтү мөмкинлеге булды. Шушы һөнәри бәйрәм белән тәбрик итәргә рөхсәт. Быел авыл укытучысы бәйгесе 8 тапкыр үткәрелде. Иҗади фикерләүне тулысынча ачу, методик материаллар һәм гамәли күнекмәләр белү дәрәҗәсе өчен бәйге 3 этапта үткәрелде. Беренче этапта бәйгечеләр эссе яздылар. Икенче этап катнашучыларның педагогик һәм методик оештыру осталыгын ачыклауга юнәлдерелде. Ә инде иң яхшыларының 10-сы өченче этап итеп педагогик осталыкның ачык дәресен үткәрделәр. Иткән, хезмәт иткән укытучылар, алар Мәгариф журналы алар өчен, сезнең өчен ул. Нәтиҗәдә бу елда бәйгенең абсолют җиңүчесе булып Яшел Үзән районы Татар Танае урта мәктәбенең биология һәм химия укытучысы Асия Закирова танылды. Икенче урынны Балык Бистәсе районы Яңа Арыш урта мәктәбенең математика укытучысы Рауил Кәримов яулады. Өченче урында исә Арча районы Иске Чүриле урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбият укытучысы Ләйсән Вәлиева. Моннан тыш башка номинацияләрдә дә җиңүчеләр сайланды. Язган шигырьне телемә килде хәзер. Сабырлык һәм хезмәт нәкъ бу ике сыйфат быел лидерлар өчлегенә кергән укытучыларга ия. Аларның тәҗрибәсе, тырышлыклары, түземлекләре һәм нәтиҗәгә омтылулары аларга теләгән җимешләрен китерде. Авыл укытучысы бәйгесендә алар беренче тапкыр гына катнашмый. Быел исә узган тәҗрибәләрен искә алып, бәйгечеләр максатларына иреште. 2014 елны конкурс оештырыла башлады һәм мин үземне сынап карарга булдым. Анда мин катнаштым. Беренче эссе язып җибәрдем һәм мин катнашучы исеменә лаек булдым. Шуннан соң мин үземне тагын 2019 елны сынап карадым һәм 3 этапны да үтеп, мин килеп җиттем 3 этапка. Шулай ук анда предметка мәхәббәт номинациясендә җиңүче булдым. Инде 2020 елда катнашучы исеменә лаек булдым. Инде менә быел мин 4 тапкыр катнашам бу конкурста һәм быел мин абсолют җиңүче исеменә лаек булдым. Бу авыл укытучысы бәйгесенә икенче тапкыр катнашам. Беренче тапкыр 2017 елда катнашкан идем. Эссе язып икенче турга уздым һәм икенче тур дәрес эшкәртмәсе белән мин аны ул вакытта дәрес эшкәртмәсе ясамадым, сыйныфтан тыш эшкәртмә ясаган идем. Һәм мин ахырдан анализлагач шулай дип уйладым, инде шуның белән төшеп калдым ахырсы дип. Ә быел инде яңадан менә узган ел катнашкан укытучыларның киңәшләренә колак салып, яңадан катнашып карарга булдым һәм менә Аллага шөкер, уңыш елмайды дип әйтәсем килә инде. 3 урын алдым. Конкурста Татарстан һәм Россия төбәкләренең район үзәкләрендә, бистәләрдә, авылларда яшәүче мәктәпкәчә, башлангыч, төп һәм урта гомуми, өстәмә һөнәри белем бирү оешмаларының педагогик хезмәткәрләре катнаша ала. Беренче урын өчен 50 мең сум, икенче урын өчен 30 мең, өченче урын өчен 20 мең сум күләмендә акчалата премия каралган. Номинацияләрдә җиңүчеләр 10 мең сум акча алды. Җиңүчеләр шулай ук дипломнар һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Авыл укытучыларын чакырып, аларны котлау ул безнең өчен бик зур мәртәбә. Ни өчен дигәндә, авыл укытучысы бөтен Россия конкурсында җиңеп чыккан, беренче, икенче, өченче урынга лаек булган һәм номинацияләргә лаек булган укытучыларның бүген килеп, иртәгә яңадан безнең чарада катнашулары, ул безнең авылга кайтып, кайтырга хыялланучы яшьләр өчен бер стимул булсын иде. Чөнки авыл Авылга кайтырга яшьләр телиләр, андый яшьләр бар. Максатчан рәвештә укырга килеп, укып чыкканнан соң үз мәктәпләренә кайтып, анда фәннәрне укытырга әзер торучы яшьләр дә бар. Чынлап та, авыл укытучысының дәрәҗәсен күтәрүче конкурс бу. Шуның өчен әйтәсем килә, Мәгариф журналы редакциясе коллективы бик зур эш башкара. Авыл укытучыларының саф ана телендә дәрес биреп, шундый зур уңышларга ирешерлек дәрәҗәгә җиткерү, бигрәк тә координаторларның булышуы, минемчә, бу бик зур хезмәт. Моннан тыш, мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин республика мәктәпләрендә педагогик юнәлештәге профиль сыйныфларының санын арттыру мәсьәләсен дә күтәрде. Моны хәл итү өчен берничә чара күреләчәк. Аларның берсе максатчан студентлар стипендиясен арттыру. Бүгенге көндә алар 15 мең сум күләмендә стипендия ала. Министр сүзләренә караганда, республикада шулай ук укытучыларга грант ярдәме бар. Ул зуррак. Ни өчен дигәндә, авылда шул җирлектә яшәгән кеше өчен сез һәрвакытта учтагы торган кешеләр шикелле. Россия президенты Владимир Путин инициативасы белән оештырылган Земский учитель федераль программасын гамәлгә ашыру нәтиҗәсендә авыл җирлегендә кирәкле вакантлы вазифаларга 11 укытучы кабул ителде. Алар барысы да 1 миллион сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган бүләк алды. Шуңа күрә бүгенге көндә авыл укытучысы ул шәһәр укытучыдан бер нәрсә белән дә аерылырга тиеш түгел. Беренчедән, аңа яңадан зуррак бурычлар куела. Ул бит авылда менә шушы яшьләрне тәрбияли, ата-аналарны тәрбияли. Аннан соң авыл халкына үрнәк була. Авыл укытучының, укытучысының гаиләсенең нәрсә белән яшәгәнлеген, тырыш булганлыгын, мал-туар асраганлыгын, аннан соң бөтен эштә актив катнашканлыгын карап торып, алардан үрнәк алып, яшьләр үзләренә белем һәм тәрбия алалар. Шуңа күрә авыл укытучының дәрәҗәсе аның тагын да югарырак булырга тиеш. Татарстанда хәзерге вакытта 75 меңнән артык педагогик хезмәткәр исәпләнә. Аларның 36 меңнән артыгы мәктәпләрдә, 22 меңе балалар бакчаларында, 6 меңе өстәмә белем бирү оешмаларында, 10 меңе югары уку йортларында, колледжларда һәм техникумнарда хезмәт итә. 5 ел эчендә 300 мең кеше. Без бергә балалар халык иҗаты милли фестивале әнә шуның кадәр катнашучы җыйды. Фестиваль инде берничә буын гаиләләрне, иҗат коллективларын, мәктәпләрне, балалар бакчаларын берләштерде. Аның ярдәмендә милли һәм якшәмбе мәктәпләре балаларны Татарстанда яшәүче күп кенә халыкларның мәдәнияте һәм теленә өйрәтә ала. Республика фестивале федераль дәрәҗәгә дә күчәргә сәләтле. Бу хакта Казанда узган гала-концертта билгеләп үттеләр. Анда конкурска йомгак ясап, төрле номинацияләрдә балаларны бүләкләделәр. Әмма асылы призда түгел, ә үз ватаныңны яратырга һәм төрле милләт вәкилләрен хөрмәт итәргә кирәклекне күрсәтү. Шуны әйтергә кирәк, фестиваль шулкадәр популяр ки, республиканың һәр районыннан иҗат коллективлары катнаша. Фестиваль йомгаклары турында Эльвина Минабутдинова. Ачык, матур, тантаналы нәкъ шулай күренделәр без бергә 5нче юбилей милли балалар иҗаты фестиваленең гала-концерт катнашучылары. Һәр бию яки вокал бәйгесе үзенчәлекле, ачык һәм уникаль. Һәркем үз үзенчәлегенә ия һәм үз тарихын тәкъдим итә. Мы приехали с Буинска. Без Буадан килдек. Безнең коллектив Замана дип атала. Без иске татар җырларын башкарабыз. Фестиваль балалар чыгышы сәбәпле Татарстан халыкларының күп милләтле мәдәни мирасын күрсәтергә сәләтле. Әмма балалар һәм яшүсмерләрдән тыш фестивальдә педагоглар да катнаша. Шулай Казанның Азина балалар иҗаты үзәгенең Забава педагогларының фольклор оешмасы фестивальдә иҗат канатлары номинациясендә катнаша. Коллектив бишекләрне 4 телдә башкара. Вас приветствует фольклорный коллектив Сезне Казан шәһәре Совет районы Азина балалар иҗаты үзәгенең Забава фольклор оешмасы сәламли. Без үз коллективыбызны Забава дип атадык, чөнки без шатланабыз, шаярабыз, иҗат итәбез. Без укытучылар, әмма без шулай ук артистлар да. Һәм менә шундый гүзәл кызлар безнең коллективта. Быел без искиткеч милли бәйгедә чыгыш ясадык. Анда талантлар канатлары номинациясе бар. Бу педагогик номинация һәм менә без лаеклы урын алдык. Без әле белмибез, әмма беренче урын булыр дип өметләнәбез. Без бишек җыры белән 4 телдә – керәшен, удмурт, рус һәм татар телләрендә әзерләндек. Бию һәм җыр коллективларының чыгышларыннан тыш, бәйгедә кулдан эшләнгән әйберләрне тәкъдим итүче коллективлар да катнашты. Гала-концерт көнендә концерт залы каршындагы күргәзмә экспозиция тәкъдим ителде. Анда төрле холыктагы һәм йөзле эшләнмәләрне күрергә мөмкин иде. Аларның һәрберсе уникаль, матур, үзенчәлекле һәм оста куллар осталыгын тулысынча чагылдыра. Шулай итеп, экспозиция мәйданчыгы урынында ук кул эшләнмәләрен чигү процессы тәкъдим ителде. Мондый бәйге эшләре өчен иң яхшы күргәзмә экспозиция дигән махсус номинация бар иде. Мондый махсус номинацияләр арасына «Осталар гаилә династиясе» исемле номинация дә керде. Без бергә бәйгедә гомуми белем бирү һәм өстәмә белем бирү оешмалары коллективлары гына түгел, иҗади оешмалар, мастерларның гаилә династияләре дә катнашты. Мәсәлән, Насретдиновлар династиясе мастерларның гаилә династиясе номинациясендә беренче дәрәҗә лауреат булды. Без диплом династия, гаилә династиясенә багышланган диплом алдык. Кул эшләре бу, чүлмәк ясау, балчыктан чүлмәк ясау буенча без урын алдык. Без бергә фестивале Татарстан мәгариф оешмаларының балалар һәм яшүсмерләрнең сәнгать, эстетик иҗатын үстерергә юнәлдерелгән. Ул берничә этапта уза, шул исәптән муниципаль, зона һәм республика дәрәҗәләрендә. Ел саен бәйге чараларында республиканың барлык 45 муниципаль берәмлегеннән вәкилләр катнаша. Быел фестивальдә барлыгы 500 мәгариф учреждениесеннән 31 меңнән артык кеше катнашты. 180 белем бирү оешмасыннан 3900гә якын конкурсант зона этабында катнашты. Цель фестиваля – это выявление, развитие и поддержка детской одаренности в области народного творчества. Төрле оешмаларның чыгышларыннан соң тантаналы бүләкләү булды. Анда төрле номинацияләрдә гран-при ияләре игълан ителде. Җиңүчеләргә бүләкләрне Татарстан мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова тапшырды. Ул билгеләп үткәнчә, республика фестивале инде 5 ел уңышлы уза һәм федераль дәрәҗәгә күчәргә сәләтле. Бүгенге бәйрәм хакында иң җылы сүзләремне әйтәсем килә. Безнең республикабызда 2016 елдан битен мәгариф министрлыгы тарафыннан үткәрелә менә шушы балаларның халык иҗаты фестивале. Аның исеме дә бик матур һәм күркәм. Без бергә дип атала. Ни өчен? Чөнки ул берләштерә, гаиләне берләштерә. Ул берләштерә безнең мәктәп коллективларын, укытучыларыбызны. Андагы номинацияләр да катнаша ала безнең. Иң кечкенә гаиләдәге иң кечкенә баладан алып, безнең өлкән өченче буын ак сакаллы әби бабайларыбыз һәм ак яулыклы әбиләребез. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, бу фестивальнең аның фәлсәфи мәгънәсе бик тирән. Бу фестивальне без 5 ел оештырабыз. Мин аны уйлыйм, алга таба да бу фестивальне дәвам итәргә кирәк һәм аның географиясен тагын да киңәйтергә, зурайтырга кирәк. Бәйге нәтиҗәләре буенча халык вокалы номинациясендә Яр Чаллының 88нче сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен мәктәбе укучысы Елизавета Петракова һәм Казанның Заречье балаларга өстәмә белем бирү үзәге укучысы Анна Дмитриева гран-при яуладылар. Халык вокаль ансамбле номинациясендә Яр Чаллының 13нче балалар сәнгать мәктәбенең Чулман кызлар хоры, ә хореография номинациясендә икенче санлы Актаныш мәктәбенең Ак инеш бию ансамбле иң яхшысы дип табылды. Инструменталь ансамбль номинациясендә гран-прига 75нче мәктәпнең Арти оешмасы һәм Яр Чаллының 4нче мәктәбенең Калинка халык уен кораллары ансамбль лаек булды. Нәфис уку номинациясендә Лаеш районы Никольск урта мәктәбенең укучысы Гор Григорян җиңде. Ә иҗат канатлары номинациясендә Казанның Азина балалар иҗаты үзәгенең Забава фольклор оешмасы җиңү яулады. Шулай ук без бергә балалар халык иҗаты милли фестиваленең башка җиңүчеләренә дә бүләкләр тапшырылды. 5 ел дәвамында фестивальдә 200 мең тирәсе бала катнашты. 2021 елда фестивальдә катнашучыларның гомуми саны 35 меңнән артык кеше тәшкил итте. Финал чарасында 500дән артык кеше катнаша. Финал этабында һәр категориядә, һәр номинациядә һәм һәр яшь төркемендә зона этабында җиңүчеләр катнаша. Фестивальдә җиңүчеләр сәнгать юнәлешендәге федераль бәйге чараларда уңышлы катнашалар. Сез дә йолдызлар рәтенә эләгә аласыз. Мәктәп тормышына багышланган кызыклы видеоларыгызны безгә җибәрегез. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга кушылыгыз. Тынычлык, бәхет, кардәшлек бу дөньяда безгә иң кирәкләре. Америка язучысы, журналист Марк Твен шулай дип әйткән. Аның иң кызыксынучан һәм күңелле Том Сойер герое күпләребездә чагылыш таба. Балалар ул шатлык. Шуны истә тотыгыз. Сау булыгыз.